дәрсе гыйбрәттер. Театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр күлдерәдер, уйнатадыр, тагы үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлең, көләрсең. Көләрлек булса, булмаса, еларсың. Күрерсең тормышың нинди, җитешме? Җитеш булмаса, кай җире җитешми? Төзәтерсең шуны, тәкъмил итәрсең. Шулай шактый белем тәхсил итәрсең. Үсәр яхшылыгың, син яхшы булсаң, җылы канлы итәр ул, вәхши булсаң. Тигез күрә бөтен җанны театр. Кирәк кол бул, кирәксә император. Мөкаддәс ул, бөек ул, гали зат ул. Тәмам хур ул, вә бик киң ул, азат ул. Вә ул дәрел гөлүм, дәрел әдәптер. Холыкларны төзәтмәккә сәбәптер. Вәләкин шарты бар. Яхшы төзелсә, әгәр химмәт агачыннан өзелсә, ул алма мөддәте тулганда пешкәч, кызаргач һәм матур булгач, җитешкәч.